Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сезгә хәерле кичләр теләп, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Исәнмесез, Сабатия радиосы хезмәткәрләре. Без бүген сезнең тапшыруыгыз аша Алан Елга авылында туган һәм бүгенге көндә дә Аллага шөкер, шул авылда яшәп гомер итүче бик кадерле кешебез, әтиебез Гараев Рафаил Султан улының олы юбилей көне белән тәбрик итәбез килә. Безнең өчен бүген гаять шатлыклы көн. 75 яшь ир-ат өчен тормыш тәҗрибәсе тупланган бер чордыр ул. Үз гомереңдә син кадерле әтиебез шактый авыр, сикәлтәле юллар узып, күпне күреп, күпне белеп, күпне кичергән булсаң да, бирешмәдең, сынмадың. Карлыгачтан көнне, сандугачтан төнне сорамыйча эшләгәнсең, түзгәнсең, дәшмәгәнсең, ялгыз агач сыман сынмагансың. Инде шактый еллар лаеклы ялда. Ходай синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә, дугаларыңа җавап бирсен, сәламәтлектән калдырмасын. Яшәү дәфтәреңә озын, тыныч гомер язылсын шушы изге минутларда. Кадерлебез, әниебез белән сезгә тагын бик күп еллар матур, тигез тормышта гомер итәргә язсын иде. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып олыгаеп 70, 80, 90 тула. Быел безнең әтинең дә юбилее 75. Әтиебез безнең өчен иң кадерле изге кеше. Тәрбияле, тыйнак уңган булганына шөкер итә. Күпне өмет итми генә, сабыр гына тормыш көтә. Бала чактан әтиебез күпне күргән, күп кичергән, әни белән тормыш корып, 3 баласын сөеп үстергән. Куркытмаган әтиемне авылдагы авыр хезмәт, күрше-тирә авылдашлар күрсәтәләр аңа хөрмәт. Хәзер инде әтиемнең оныклары җиткән буйга, 3 оныкчыгы да туган, тиздән алар җитәр туйга. Оныкчыклар туенда да булсын әти урының түрдә, гомер атың арымыйча 100гә кадәр торсын үрдә. Әни белән син булганда туган йортыбыз исән, ялгышмабыз, син ул әти безнең терәгебез дисәк. Ә без сиңа озак еллар әти диеп сөеп дәшик. Әниебез, балаларың, оныкларың бергә гөрләп яшик. Сине шушы олы бәйрәмең белән котлый, әниебез, кызың Рушания, улларың Рафил, Рәлиф, кияү киленнәрең, оныкчыкларың. Бары дөньямның назын, кояш тулы язын, әти бары сине дә тоямын. Үсеп бетсәм дә мин синең кочагыңда, бала чакка кайткан буламын. Таянырда етерәк, каты җилкәм барың, тормышымда һәр чак сизәмен. Үтәгән еллар әти, кылган яхшылыгың, кайтарасын сиңа беләмен. Кайнар йөрәгеңнән чыккан кулы җылысы, күпләр өчен яшәү ачкычы. Олы җанлы табиб, кешелекле кеше, уятучы өмет чаткысын. Таянырда етерәк, каты җилкәм барың, тормышымда һәр чак сизәмен. Үтәгән еллар әти, кылган яхшылыгың, кайтарасын сиңа беләмен.
Шәмәрдәндә гомер итүче ашлык кабу итү предприятиесында эшләүче Шамилов Илһам Кави улына 50 яшь. Механик булып эшләүче хезмәттәшебез үз эшенең остасы. Хезмәтен җиренә җиткереп башкару өстенә үзешчән сәнгатьтә дә актив катнаша. Аннан башка бер генә концерт-спектакль, кичәләр үтми. Гаиләдә үрнәк әти, тугрылыклы тормыш юлдашы. Хөрмәтле Илһам Кавиевич. Сезне чын күңелдән юбилейгез белән котлыйбыз. Гомернең иң озынын, бәхетнең чиксезен, саулыкның ныгын теләп калабыз. Мәрхәмәтле, ярдәмчел, изге күңелле булганыгыз өчен хөрмәт итәбез. Гади дә сез, кешелекле дә сез, михрбанлы да сез, тыныч та сез. Иң гүзәл сыйфатларны үзегездә булдырып, коллективта бик тә ихтирамлы һәм хөрмәтле кеше булып эшлисез. Тормышыгызда зур уңышлар юлдаш булсын. Балаларыгызга нык терәк һәм кирәк булып, киләчәктә оныклар сөеп, тормышның һәр мизгеленнән ям һәм тәм табып, сәламәтлектә, тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә тормыш иптәшегез Гөлшат ханым белән тигезлектә яшәгез. Алга табада тормыш каршылыкларына бирешмичә, ныклы адымнар белән киләчәккә атлагыз. Хөрмәтле хезмәттәшебез. Зәңгәр күк йөзе астында һәр кешегә бар урын, туа җиргә кеше заты җырлар өчен үз җырын. Аннан тәпи атлап китә, катлаулы дөнья буйлап, юбилейлар җиткән саен яши үткәнен уйлап. Яшим дип яшәүченең үтми гомере бушка, нәтиҗәле булмас иде тормыш хезмәттән башка. Юбиляр дус, без бит сезне беләбез хезмәт аша. Бүген сезнең тантанага күңелдән хисләр таша. Юбилейгыз котлы булсын, юлыгызга ак киләм. Чын күңелдән тәбриклибез 50 яшегез белән. Кыл уртасы буладыр ул гомерләрнең 50 яше. Серле бер хис кичерәдер 50 яшькә җиткән кеше. Борылып карый узган юлга ниләр язылган соң ташка. Һәр мизгелдә үзен күрсәм 50 ел үтмәгән бушка. Шәхси тормыш белән бергә нык үрелгән хезмәт юлы. Уйлый калсаң икесе дә истәлекләр белән тула. Бүген сезнең 50 яшегез, юбилейга котлау сүзебез. Һаман шулай бүгенгедәй балкып торсын йөзегез. Балаларга үрнәк әти, хатыныгызга терәксез. Җыйнап әйтсәк, юбиляр дус һәр җирдә дә кирәксез. Хөрмәт белән Шәмәрдән ашлык кабул итү предприятиесе коллективы. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын.
Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телевидениесе хезмәткәрләрем. Сезгә хат язуымның сәбәбе 6 апрель көне Саба районы Олы Кибәче авылында яшәүче кодабыз Адгамов Илдус Талип улының туган көне, олы юбилее. Алар кодагыебыз Нурфига белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Уллары Аяз, Азат, кызлары Алиня. Шуларның олы уллары безнең кияүбез Аяз. Кодабыз Илдус бик тә тырыш, җитез, уңган булган зур хөрмәткә лаек кеше. Хөрмәтле кодабыз Илдус Талип улы, сине гомер бәйрәмең белән котлап, күңел тынычлыгы, сәламәтлек, аяз көннәр, бәхет, шатлыклар, тигез тормыш телибез. Кодагыебыз Нурфига белән бергә балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, аларга кирәк булып һәм зур терәк булып, кадерле әти булып, кадерле дәүәти булып яшәргә ясын. Син гаилә нигезен нык тотучы, төпле мәгънәле сүзле, йортыңа җылытучы учак, ярдәмчел һәм кунакчыл кеше. Тормышның иң ямьле чагы, 60 яшь ул аз әле, алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле тукта бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Әтиебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңдә туган көнең белән котларга. Еллар үтсен тынычлыгы белән, килсен яшьнең 80-90-ы, сәламәтлек телибез гомерең буйларына бәхет алып килсен һәр таңы. Нинди бәхет иртән кояш назлап, җилләр битләреңнән үпсәләр, балаларың үсеп канат ныгып, күп оныклар бүләк итсәләр. Бәхетлесең, чөнки сәламәт син, яшәр өчен җирдә көчең бар, авыр чакта сине аңлый белгән, терәк булыр сөйгән кешең бар. Бу җиһанда хәләл өлешең бар, өлешеңә тигән көмешең, тауга карап тау булмыйча гына, тыныч кына гомер кичерсин. Сине тагын бер кат юбилеең белән котлап, Сабада яшәүче улың Аяз, киленең Диләрәм, оныгың Азалия, Шәмәрдәндә яшәүче кодаң Рәшид, кодагыең Фирдәвес. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлар бетмәлле түгел. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлар бетмәлле түгел. Алай итеп карыйм, былай итеп карыйм, башыңа җитмәлле түгел. Алай итеп карыйм, былай итеп карыйм, башыңа җитмәлле түгел. Акыллы да булды, ахмаклык та кылды, барсы да булды инде. Акыллы да булды, ахмаклык та кылды, барсы да булды инде. Булды шатлыклары, авыр вакытлары, булды да узды инде. Булды шатлыклары, авыр вакытлары, булды да узды инде. Шатлык кайгыларда, үземнеке барда, үземнең юлдан барам. Шатлык кайгыларда, үземнеке барда, үземнең юлдан барам. Әллә кем түгел без, әмма ким түгел без, әллә кем булганнардан. Әллә кем түгел без, әмма ким түгел без, әллә кем булганнардан. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлар бетмәлле түгел. Гомер буйлап барам, барсын уйлап барам, уйлар бетмәлле түгел. Без алдырып китим бу дөньяга дисәң, гомер җитмәлле түгел.
Aldırıp gittim bu dünyaga diysen Gümür jitmelle tugel Gümür jitmelle tugel Gümür jitmelle tugel Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам иттерәбез. Тәүлекнең һәр мизгеле хәерле булуын теләп сезгә хат юллыйм. 4 апрель көнне Байлар Сабасында яшәүче иң кадерле кешем, әнием Вәсилә Нурулла кызы Мөхәммәтҗанованың гомер бәйрәме. Хөрмәтле әнием, ихластан сине гомер бәйрәмең юбилең белән тәбрик итәм. Бүген теләкләрне күпме теләсәң дә аз булыр сыман. Сиңа ныклы саулык, сәламәтлек, шатлык, куанычлар, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, Ходай биргән алдагы тормышыңда әтиебез белән бергә тигезлектә, балалар һәм оныклар кадерендә тигез матур гомер кичерергә язсын. Шомырт чәчәк атса, илгә кышлар кайтса, җаным тула минем назларга. Рәхмәт әнкәй сиңа, якты тормыш миңа бүләк иткән өчен язларда. Йөрәк җылың белән, бишек җырың белән, күңел кылларымны ширткәнсең. Рәхмәт әнкәй сиңа, сабый чакларымнан бу дөньяга гашыйк иткәнсең. Язгы кояш төсле сулмас яшәү көчен биргәнсең син миңа гомергә. Рәхмәт әнкәй сиңа, кояш булып миңа мәңге-мәңге яшә бу җирдә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Мөхәммәд, кызларың Лилия, Ландыш, киявең Фәнис, оныкларың Ләйсән, Самат, бу теләкләргә апаң Рәсимә һәм абыең Васил гаиләсе дә кушыла. Безнең хактагына әни уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Эздип шатландың да син, эздип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Эздип шатландың да син, эздип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, иянасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, көлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, көлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпле ул, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән саен безгә бәхет юрап аласың инде. Аз инде аз әни сиңа рәхмәтләр әйтүгенә. Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә. Эздип шатландың син,
seni Sen bizge bağışladın O seni o seni sen Rahmetler eytügüne Sen biten ey bizning işin Birgine birovgine Sen biten ey bizning işin Birgine birovgine Sen biten ey bizning işin Birgine birovgine Мамалай авылында яшәүче кадерледән кадерле тормыш иптәшем, әниебез, дәвәниебез, апабыз Маракова Гөлзия Мөбарәкша кызының 50 яшьлек юбилее. Кадерлебез. Без сине чын күңелебездән истәлекле бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, нык сәламәтлек, бәхетле озын гомер, имин тормыш телибез. Киләчәктә дә йортыбызның ямен, безгә олы таяныч булып, безне барлыгың белән куандырып, якыннарыңның ягымлы карашларын тоеп, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, безне сөендереп, озын-узак яшәвеңне телибез. Һәрвакыт якты йөзең, акыллы киңәшләрең, тәмле сүзләрең өчен зур рәхмәт сиңа. Сикемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек озын гомер ясын, гел киләч һәм яшь бул хәзергәчә. Пар канатлы бәхет юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Булсын ул 50, тулсын ул 50, бәхет бизәсен якты күңелеңне. Яшәү ялкыны сүнә белмәсен, җырлап каршы ал тагын 50-не. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илгиз, әтиең Мәхмүд, балаларың Ришат белән Ландыш, Азат белән Фәния, оныкларың Ясминә, Язгыл, бу теләкләргә Теләчедә яшәүче кода-кодагыйларың Фархуллиннар һәм Ишниязовлар гаиләләре дә кушыла. Шулай кабатлана Аңлыйсыңмы, шуны аңлыйсыңмы Аңлыйсыңмы, безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы Аңлыйсыңмы, безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы Без баллардан түгел оябызны Мөхәббәттән генә кырган өчен Шатлыклар бүген безгә килде Икәү күргән, икәү түзгән өчен Аңлыйсыңмы, безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы Аңлыйсыңмы, безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы Яшьлегебез тәүге еллардан да Миңа бүген күпкә кадерле син Аңлыйсыңмы, безнең гомерләрнең җитте матур чагы,
Тибәшә авылында туып үскән, хәзерге вакытта Теләче районында гомер кичерүче кадерледән кадерле газиз әтиебез Шафиков Рифкат Зиятдин улының гомер бәйрәме, олы юбилее, туган көне. Кадерле әтиебез, без барыбыз да җыелып сине туган көнең, олы юбилеең белән котлыйбыз. Әти, син безнең өчен сулар сулышыбыз, күктәге кояш һәм яшәр өчен чыганак булып торасың. Сине үзеңнең гомереңне искиткеч матур итеп кура белдең. Әниебез белән 4 бала табып, безгә яшәү өчен гомер биргәнсез. Безне яратып, сөеп үстердегез, белем бирдегез, эшкә өйрәттегез. Тормышны яратырга, кешеләргә ярдәмчел булырга, хезмәтне үз итәргә юл күрсәттегез. Әтиебез беркайчанда эшсез тормады. Ул колхоз рәисе, хәзерләүләр конторасында эшләде. Соңгы елларда үз эшен ачып җибәреп, эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Әтиебез искиткеч, кеше күңелле, олы җанлы, дини кеше. Ул авыр хәлдә калучыларга ярдәм итә. Җырлар яратканлыктан туган авылына багышлап җырлар яздыра. Аларны бар халыкка ишеттерү өчен тырыша. Әти туган авылы чишмәләренә яңа сулыш өрүче, мәчетләргә ярдәм итүче. Ул музейлар булдыру өчен күпме экспонатлар җыйды. Гомумән, аның олы эшләрен санап чыгу өчен генә дә күп вакыт кирәк булыр иде. Ә бүген әтинең туган көне. Без аңа саулык, сәламәтлек, озын гомер, әниебез Гөлнур белән үзләре булдырган бөтен байлыкларының игелеген күреп, балаларының шатлык куанычларына синеп, оныкларын сөеп яшәүләрен телибез. Әти, әниебез бүгенгедәй яшь, чибәр, сәламәт, зирәк зиһен, камил акыл, күркәм фигыль, тулы иман белән яшәргә язсын иде. Сине яратып, хөрмәт итеп, балаларың Энҗе, Илшат, Илүсә, Илнат, киленнәрең, кияүләрең һәм барлык оныкларың. Yazlar җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, дияры бер-берсенә. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алмаларым, коела салкын җиргә. Тотып каласылар килә, иртәрәк дия. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Alfred Yakşevetip Alşayski, Tataristan'ın at kızının artisti. Yaş yigitimiz, talantlı icatlarımız İlfat Çayıkov, Marat Çayıkotdinov, Arsen Karimov. Təgərəşkən almalarga Kübələktəy qar yava. Əygənirəm nişləvən bau, aşıqasın paylarga. Әлегенә кергән идек шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идем шау чәчәкле язларга, шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Şul çəçəklər qayrada əyləndirlər alamağa. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең хәерлесен, ялларның күңеллесен телибез. Исән-имин булыгыз.